Эфирден алықлар вақты студияда Олсын Риева исәмсіз. Бүгінгі шарылышының түп темлары. Рекордлық қызықсыну. Юғары нефт мектебінде Қобыл үті компаниясына біріншіл ұйымғақлар ясадылар. Действительно, те знания, которые мы даем, соответствуют, опять же, я говорю, не сегодняшнему дню, а завтрашнему, послезавтрашнему дню. Әйләнә тирә мөхитне қойғырту. Экология марафоны қысаларында әлметті ишік алды бейрәм узды. Детишек наших учим экологии, чтобы они не мусорили. Вот. И экология это важно, потому что это Земля, планета, это буквально мы. Күңел ашу шарасы. Шәһәрнең мәдәни мөхите проекты дәвам итә. Концертны алтын сайын көтіп алам, алтын сайын келем. Миңа бик ошый. Кызларым анда бик җырлыйлар, бейиләр. Организаторларга бик рәхмәт. Җәй буе безне менә шундый матурлыклар белән шатландырып, сөендереп тордылар. Татнефтнең мәгариф экосистемасына кергән югары нефт мәктәбендә укырга теләүчеләр саны узган ел белән чагыштырганда 2 тапкырга арткан. Быел ул 1800-не тәшкил иткән. Уку йорты бакалавриат һәм магистратураның яңа программаларын ачып, үзенең белем бирү мөмкинлекләрен дә киңәйтте. Ләйсән Галиева дәвам итә. Шәһәребез югары нефть мәктәбе абитуриентларының рекордлы кызыксынуын теркәп бара. Быел гаризалар саны узган ел белән чагыштырганда 2 тапкырга арткан. IT һәм техник юнәлешләр, шулай ук традицион нефть-газ белгечлекләре аеруча популяр. Ростислав Елоев Әлмәткә Төньяк Осетиядан килгән. Санкт-Петербургта Киров заводында инженер булып эшләү тәҗрибәсе булуына карамастан, эшчәнлек өлкәсен үзгәртергә һәм алга таба нефть-газ тармагында үсәргә карар кылган. Хәзер ул нефть-газ ятмаларын интеграцияләнгән модельләштерү магистрлык программасына документлар тапшыра. Мне заинтересовало, потому что, Бу югары уку йорты турында мин күп кенә ишеткәнем бар. Аның турында иптәшләрем сөйләде. Минем өчен нефть һәм газ ул ниндидер кызыклы әйбер һәм минем аны тәмамлаган танышларым бар. Алар монда яхшы дип әйттеләр. Шуңа үзем дә сынап карарга булдым. Менә гариза бирәм. решил попробовать. Вот подаю заявление. Быел абитуриентлар Россия Федерациясының 80 субъектыннан һәм 3 якын чит илдән килгәннәр. Университетның алдынгы инженерлык мәктәпләре кебек федераль проектларда катнашуы югары нефть мәктәбенең федераль дәрәҗәдә конкурентлыкка сәләтлеген арттыра. Быел бюджет урыннары саны сизелерлек күбәйгән. Общее количество 474 места. Гомуми саны 474 урын, бакалавриатка 300-дән артык, магистратурага 100-дән артык һәм аспирантурага 24 урын бирелде. Бакалавриат буенча карасак, бу без ирешкән иң яхшы нәтиҗә. Бездә һәрвакыт уңай динамика бара. На лучший результат, который мы достигли. У нас всегда положительная динамика. Булачак эш бирүчеләр өчен дә, студентлар өчен дә югары уку йортында белем бирү программаларының тармак ихтыяҗына туры килүе мөһим. Мы 2 года назад ввели... Без 2 ел элек индустриядән квалификацияле заказчы буларак төшенчә керттек. Алар сыйфатында генераль директор урынбасарлары да, идарәче комитетта бар. Ул исә барлык программаларны гомумән анда бирелә торган белемнәрнең актуальлегенә карый. Без тышкы экспертларны җәлеп итәбез. Алар чыннан да без биргән белемнәрне бүгенге көнгә түгел, иртәгә берсе көннән соңгы көнгә туры килүен карый. Смотрели, что действительно те знания, которые мы даем, соответствуют, опять же, я говорю, не сегодняшнему дню, а завтрашнему, послезавтрашнему дню. Быел конкурска бер юнәлешләр буенча бер урынга 20-25 кеше тәшкил итте. Яшьләр үз киләчәген планлаштырып, шул исәптән университетны тәмамлаучыларның уңышлы тәҗрибәсенә дә йөз тута. У нас один из лучших показателей. Безнең чыгарылыш укучыларыбызны эшкә урнаштыру илдә иң яхшы күрсәткечләрнең берсе. Әгәр бакалавриат һәм магистратура буенча карасак, бу эшкә урнашуның 90% тирәсе. Порядка 90% трудоустройства. 6 августка кадәр магистрантларны кабул итү кампаниясе дәвам итәчәк. Гомуми конкурс буенча беренче буерык бакалаврлар өчен 7 августта, магистрантлар өчен август ахырында көтелә. Ләйсән Галиева, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Бүгілмеде әр отна сайын гражданларны шәхси қабыл итуыза. Оны район башқарма комитеті жетекшісі Дамир Фәттахов үткәрі. Бұл ұшырашу барышында шәһәрнең иң кискен һәм күптән өлгергән проблемалар турында фикер алышалар. Тулырак безнең сюжетта. Пришла по вопросу жилищно-коммунального хозяйства нашего дома. Как ремонт нас интересует? Лилия Чурина халыкны кабул итү очрашуына коммуналь проблеманы шешу өчен килгән. Ул Кузнечный урамының 26-нчы йортында яши. 1979 елда төзелгән йортка бер тапкырда капиталь ремонт ясалмаган. Коммуналь системалар таушау, стеналарны җылтырга кирәк дип сөйли ул. Дом находится рядом с 30 квартиралы йортыбыз елга янында урнашкан. Подвалыбызда су җыелып тора. Трубаларыбыз чирек. Идарә компаниясендә чиратыгызны көтегез дип ел сайын безнең таләпне этәрәләр. Капиталь ремонт кирәк йортыбызга. Халык белән хезмәттәшлекнең яңа форматы тере диалог форматында бара. Аның барышында юлларның торышыннан алып, су белән тәэмин итүгә, коммуналь инфраструктурага кадәр мәсьәләләр карала. Исследование самих фасадов и поквартирный замер температуры для того, чтобы убедиться в том, что меньше 18 нормативных градусов. Из этого нам жить не дает возможность управляющей компании утеплять фасады. Кабул итүгә килүчеләр арасында йортларны ремонтлау гына түгел, территорияларны төзекләндерү, авыл мәдәният йортын ремонтлау мәсьәләләре дә күтәрелде. Барлык сорауларда хәзер башкарма комитет җитәкчесе контролендә тора. Алар ай дәвамында чишелергә тиеш. Дамир Фәттахов гражданнарны һәр сишәмбе көнне кабул итә. Айгөл Шәрәфиева, Ямияхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ленин урамындагы йортларның ишек алдында «Эта земля, твоя и моя, синең һәм минем җир шарыбыз ишек алды бәйрәме узды». Монда табигатьне саклауга уен аша кызыксыну уяту максаты куелган. Биредә икенчел шимал куллану буенча остаханәләр, викториналар һәм концерт номерлары оештырылган иде. Кечкенә кунакларны иҗади мастер-класслар көтте. Пластик капкачлардан картиналар, кәгазьдән эшләнмәләр, теләкләр картасы һәм рәсемнәр ясау. Буларның барысы да икенчел шималдан. Балалар мәгълүматның күплелегеннән армасын өчен аларга биергә яки концерт номерларын карарга тәкъдим иттеләр. Бәйрәм республика күләм җәй Татарстанда зур проекты һәм эко-марафон кысаларында үтте. Оештыручылар фикеренчә, экология ул җыештыру гына түгел, иҗатны да үз эченә ала. Сегодня мы собрались здесь, чтобы отпраздновать не только красоту нашей природы, но и наше общее стремление заботиться о ней. Этот праздник – возможность для нас всех объединиться, поделиться своими идеями и инициативами, направленными на защиту и сохранение окружающей среды. Балалар көн сайын табигатькә булышырга кирәклеген яхшы аңлый. Мы сдавали бутылки и мы убираемся. Также в лагере. Лагерь наш, детишек наших учим экологии, чтобы они не мусорили. Вот. И экология это важно, потому что это земля, планета, это буквально мы. Халык фикеренчә, мондый бәйрәмнәр ешрак булырга тиеш, чөнки экология фән генә түгел, яшәү рәвеше. Алия Муратова, Эльвира Стародубцева, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Җәй яңа ачышлар, яңа дуслар һәм хис кичерешләр вакыты. Кем өчендер ял белән бәйле булса, кемгәдер дөньяны яңача күрү мөмкинлеге. Бу җәйдә Луч телекомпаниясе балалар фантазиясын уйнатып, гадәти каникулларны нефть офыгы дөньясына мавыктыра торган бәйге оештырды. Аның нәтиҗәләрен исә без социаль шелтәрләребезгә язучыларыбыз белән бергә хәл иттек.
Татнефть компаниясының юбилей йылына багышланган нефть офыклары буяулары балалар рәсемнәре бәйгесендә җиңүчеләр бүләкләрен алды. 7 яшьтән алып 9 яшькә кадәрге балалар катнашкан проект алар алдында кызыклы бурыч куйды. Нефть индустриясе дөньясын сүрәтләү, аның экологик аспектларына аерым игътибар бирү. Оештыру комитетының рәсемнәренең үзенчәлекләре булу, бигрәк тә теманы тирәнтен аңлау белән таң калдырды. Безнең социаль челтәрләрдә тавыш бирү нәтиҗәләре буенча тамашачылар симпатиясе лидеры Рамина Сахабетдинова булды. Үзенең ул солнечный лагерінде тәрбиеленуші буларак яулый алды. Мой папа работает в Татнефти, дедушка работал в Татнефти. И я очень хотела нарисовать качалки, потому что у меня в голове появилась эта самая первая идея, а потом я уже придумала крота, потому что крот услышал качалки и стал помогать людям. Рамина менеджерлар мәктәбендә укый һәм тиздән 2нче сыйныф бусагасын атлап керәчәк. Аның иҗат юлын бөтен гаиләсе, якыннары, дуслары һәм сыйныфташлары хуплаган. Бәйгедә катнашу турында якыннары тавыш бирү процессы вакытында гына белгән. Бу конкурста безнең кызыбызның катнашканын без белмичә дә калдык. Һәм менә ул җиңә дә алды. Солнечный лагерьдә булды. Аңа анда бик ошады. Ул гел бөтен конкурсларда, бөтен мероприятиеларда катнашып йөрде, биеде дә, җырлады да. Раминаның уңышы балаларның иҗат аша үзләрен белдереп кенә калмыйча, әйләнә-тирә мөхиткә сакчыл караш кебек мөһим темаларны тирәнтен аңлый алуларын раслый. Җәйге каникуллар кызу бара һәм күп кенә балалар өчен лагерь вакытны кызыклы һәм файдалы итеп уздырырга мөмкин булган урын. Заманча балалар лагере нинди була? Ул ял итүчеләргә нинди мөмкинлекләр тәкъдим итә? Бу сорауларга җавапларны Азнакайдагы хәбәрчеләребез эзләде. Солнышко лагерінің әлеге сменасында 70 бала ял итә. Алар арасында Азнакайның 6-нчы мәктәбе укучысы Әмир Гобайдуллин да бар. Солнышко минем яраткан лагерем ди ул. Мне лагерь очень нравится. Миңа лагерь бик ошый. Монда мин күп яңа дуслар таптым. Мин монда 2нче елга да килергә телим. Биредә тәмле ашаталар, йогуртлар да бирәләр. Барыгызга да сәлам. Всем привет! Әлеге территориядә палаталы лагерьда оешкан. Биредә 70 бала ял итә. Бүгенге көндә безнең территорияда 2 лагерь, Солнышко һәм Солнышконың юлдашчысы турист дигән лагерь, анысы палаточный. Анда бүгенге көндә 15 бала ял итә. Лагерь начальнигы Гүзәл Гәрәева сүзләренә караганда, биредә тәрбияләнүчеләр өчен түгәрәкләр, остаханәләр эшли, спорт, сәнгать, актерлык осталыгына өйрәтү дәресләре алып барыла. Дискотекалар, кинолар төшерәбез. Бездә күңелле һәм рәхәт. Россия балалар һәм яшүсмерләр хәрәкәтендә катнашучыларның алдынгылар хәрәкәте сменасы быел диңгез темасын алган. На базе лагеря Солнышко лагере базасында инде 2нче ел рәттән алдынгылар сменасы уза. Без беренчеләрдән булып хәрәкәтнең төрле юнәлешләре белән танышуны оештырабыз. Биредә балалар вакытларын кызыклы һәм файдалы итеп үткәрәләр. Быел лагерьда диңгез тематикасы алынды. Тематика лагеря – это морская тематика. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Һәр елдагыча җәй башы белән Азнакайда мәдәни мөхит программасы старт алды. Әлеге проект кысаларында өлкәннәр һәм балалар өчен төрле мәйданчыкларда профессиональ һәм үз эшчән сәнгать коллективлары, язучылар һәм шагыйрьләр, ансамбльләр, рәссамнар, биючеләр, спортчылар һәм популяр артистлар чыгыш ясый. Узган ял көннәрендә дә шәһәрнең ял парклары кунаклар кабул итте. Татарстан мәйданында узган күңел ачу чарасын безнең төшерү төркеме дә күзәтте. Мәдәни мөхит программасы Татнефть компаниясы ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Монда өлкәннәр өчен дә, балалар өчен дә ял итү чаралары каралган. Татарстан мәйданында Азнакай мәдәният йорты артистлары концерт программасы тәкъдим итте. Татнефть оештырган мәдәни мөхит программасында безнең инде Татарстан Республикасындагы танылган артистлар да чыгыш ясый. Һәм инде әлбәттә Азнакайыбызның талантлы артистлары да концертлар куя.
Ознакай гүзәлләре, Калинушка ансамбльләрен, Умырзая бию төркемен халык яратып кабул итте. Мен концертны атна сайын көтеп алам, атна сайын киләм. Миңа бик ошый. Кызларым ата бит җырлыйлар, бейләр. Организаторларга бик зур рәхмәт. Җәй буе безне менә шундый матур концертлар белән шатландырып, сөендереп тордылар. Татнефть җитәкчелеге инициативасы белән барлыкка килгән әлеге матур традиция инде берничә ел рәттән уздырылып, кояшлы җылы җәйгә кабатланмас мизгелләр өсти. Мондый чаралар җәй агымында дәвам итәчәк. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланса, сез гарантияле бүләккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.